Nobel премиясе иң абруйлы халыкара премиядан санала. Гадәттә анда фәнни ачышлар, революцион эшләнмәләр яисә мәдәният һәм җәмгыять үсешенә керткән зур өлеш өчен бирәләр. Ә бүген физика өлкәсендә быелгы Нобель премияләре лауреатлары турында сөйләрбез. Демәк, быел әлеге мактаулы премияны бер юлы 3 кеше бүлешәчәк. Галәмдәге иң экзотик күренеш, кара упкыннарны өйрәнеп ясаган ачышлары өчен бүләкләнәчәк алар. Премия акчаларының яртысын Англияле Роджер Пенроуз алачак. Аларга ул кара упкыннарның барлыкка килүен, әле чагыштырмалылык турындагы гомум теориядә аңлатылган булуы турындагы фикере өчен лаек булды. Ә премиянең икенче өлешен үзара ике галим, Германиядән Рейнхард Генцель һәм Америкалы Андре Гесс бүлешәчәк. Безнең галактик үзәгендә гадәттән тыш зур компакт объект булуын ачыклаган алар. Сүз уңайыннан галимнәр мәртәбәле исем өчен генә түгел, ә акчалата бүләк өчен дә ярыша. Премия күләме, игътибар, 1 миллион швед кроналары белән исәпләнелә. Сумнарга күчергәндә бу күпме булганын чамалыйсызмы? Бу ачышларның чыннан да ни кадәр мөһим булуын тану өчен башта кара упкыннарның ни булуын аңларга кирәк. Максималь рәвештә гади итеп аңлатырга тырышырбыз хәзер. Кара упкыннар, ягъни черные дыры, массив космик объектлар. Аларны күреп булмый диярлек, чөнки алар яктылыкны чагылдырмый, ә киресенчә утны үзенә йотып бара. Һәм бу чын мәгънәсендә шулай. Кара упкыннарның тарту көче зур булганлыктан, хәтта яктылык нурлары да бу көчкә каршы тора алмыйча упкыннарга кирип югала. Шуңа да әлеге упкыннар тирәсендәге сүрәт безгә тонык булып күренә. Кара упкыннар ничек барлыкка киләсең? Аңлатабыз. Кояштан зуррак һәм авыррак булып саналучы йолдызлар вакытлары бетеп юкка чыгар алдыннан башта шартлыйлар. Ә соңыннан я нейтрон йолдызга әверелә, яисә бик күпкә кечерәеп кысыла башлый. Әмма шул ук вакытта аларның массалары үзгәрешсез шул ук килеш кала. Йолдыз кысылган ноктадагы материя тыгызлыгы күпкә арта, нәтиҗәдә гравитация да арта башлый. Йолдыз үлчәме буенча бик нык кечерәеп, ә бер урындагы тыгызлык шактый арткач, йолдыз үз эченә төшеп китеп югала. Менә шул ук вакытта кара упкын барлыкка килә. Гадәттә кара упкыннар галактикалар үзәгендә урын алган. Алар шактый көчле тартым көченә ия, шуңа да алар бик ерак араларга кадәр йолдызлар системасын үзләре тирәсендә тотып тора ала. Безгә билгеле галактикалар да менә шулай барлыкка килгән. Ә сез белә идегезме соң әле? Барыбызга да таныш Киек Каз юлы галактикасы уртасында да гаять зур кара упкын бар. Аны Стрелец адып йөртәләр. Ул Кояштан 4 миллион тапкырга авыррак, радиусы җирдән Кояшка кадәр бараны 45 тапкыр арттыруга тигез. Кара упкыннарның барысы да бер-берсенә охшаш түгел. Галактикалар үзәгендәге гадәттән тыш упкыннардан кала, шулай ук зур йолдызлар сүнеп беткәннән соң урында гына барлыкка килгән локаль упкыннар да бар. Кара упкын эчендә ниләр барсың дип сорарсыз сез. Күз алдына китерегез. Космонавт Стрелец ага кадәр оча һәм упкынга кадәр бары бер кул сузымы кадәр ара кала. Корабльдән чыгуга ук ул кара упкынга егылачак. Менә шушы вакыйгалар горизонтын узганда кеше бер нинди үзгәрештә, ниндидер авырту, ят ис, тавышлар да тоймаячак һәм ишетмәячәк. Яңа урынга килеп керүен кеше беренче карашка артык сизмәячәк тә кебек. Әмма һәр секунд сайын кеше кара упкынның нәкъ үзәгенә сингулярлыкка зур тизлек белән якынлашачак. Менә шул сингулярлыкка якынлашкан сайын аның хәле авырлаша да башлый. Кара упкын үзәгенә якынлашканда гадәттә теләсә нинди җисем кысыла һәм сузыла башлый. Бу күренешнең хәтта спагеттификация дигән термины да бар. Исеменнән үк күренгәнчә, космонавт белән ни буласы аңлашыла да. Аннан соң җисем субатом кисәкләренә кадәр бүленеп, таркала һәм гомумән юкка чыга. Күз алдына китерә аласызмы? Быелгы Нобель премиясе лауреатларының фәнгә керткән өйрәнүләрен дә бәяләп буладыр хәзер. Роджер Пенроуз, ул хәзер Оксфорд университетының математика кафедрасын җитәкләй. Кара упкыннарның гомум чагыштырмалылык теориясенең нәтиҗәсе булуын әйтә. Нобель комитеты билгеләвенчә, Пенроуз Эйнштейнның чагыштырмалылык теориясен тикшерү өчен гениаль математик метод уйлап тапкан. Һәм әлеге теорияның кара упкыннар, вакыт һәм киңлек монстрлары барлыкка килүен, үзләренә якын килгән бар нәрсәне суырып алып юк итүен дәлилләде галим. Ә менә Германиянең галим астрофизигы Рейнхард Генцель
Ул, әйтергә кирәк, Макс Планкның физик җәмгыяте институтында эшли һәм Америка астрономы, философия докторы Андреа Гесс, анысы исә Калифорния университетында физика һәм астрономия кафедрасында профессор булып санала. Әлеге ике галим күренми торган һәм гаять авыр объектның безнең галактика үзәгендә йолдызлар орбитасы белән идарә итүен ачыклаган. Һәм ул объект гадәттән тыш зур кара упкын ди галимнәр.